Жылы бүлмә. Төр яғына бишек илгәннәр. Тынлык. Сак кына басып йөри илкәннәр. Күпме кешенең бишектә кызы, улы бар, сакланып басып йөрсеннәр, җирдә алалар. Юк эшне бар итеп, лапас тирәсендә уралган чакта, яңгыр тимәс авылык бер пычмакка эленгән иске бишеккә күзем төште. Әнкәйдән башкаңа берәү дә кагылмаганлыктан, йөрәгем кысылып куйды. Сыңар канатыннан гына элеп калдырылган бишекнең кадакка уралган бавын ипләп кенә ычкындырдым да, ишек алдына яктыга алып чыктым. Тузаннарын сөртеп, чаршавын төзәттем. Аның төсе инде бөтенләй уңып беткән. Өй алдында чыр-шу килеп уйнап йөргән балалар: "Әти, бу нәрсә? Нинди тортма?" дип сорады. Аңлатып бирсәм дә, кызыгыр җирен тапмыйча, яңадан берсен-берсе куышып китеп бардылар. Мин тугаш ясалган бу бишек инде шактый искергән. Аның пычмаклары кая җитте шунда бәрелүдән түгәрәкләнеп, кыршыланып беткән. Бәйләүдән артып калган каеш очлары челтәрләнгән. Бузау чәйнәгән күрәсең. Тормыш кысанрак иде шул әле ул чакта. Буе 8, иңе 7 аршынлы өебезнең бер өлешен мич алып торганлыктан бик җәйләргә мөмкинлек тә юк иде. Шулай да әти-әни 9 бала сыйган. Шуның өстенә кышкы салкыннарда бузау белән берәннәр дә кертелгән. Өебезгә ям истәгән шушы чаршаулы бишекне элер урында табылган әле анда. Беребез тәпи атлап китәргә өлгермәгән, икенчебезне бишеккә китереп салганнар. Беренче авазларыбыз да әлеге газиз тартма төбеннән яңгырап чыккан. Шикәр белән чәйнәлгән арыш ипиенең тәмен дә биредә татыганбыз. Мин моннан 30 еллар элек әлеге бишектә тирбелгән сабыйны күз алдыма китерергә тырышам. Күңелдә бер артлы төрле сораулар туа. Ни сәбәпле бу бишек әлегә кадәр саклана алган? Кемгә кирәк булган ул? Югыйсә, шәһәрдә түгел, авылларда да күптән инде тәгәрмәчле кулай бишекләр модага керде. Матчага сугылган элгечләр искереп, кирәкмәс булып, я лак, я буяу астында күмелеп калды. Шунда мин кечкенә генә ачыш ясагандай иркен сулап куям. Кадерле кешеләребез, әниләребез өчен кирәк икән ул истәлек. Алар гына газиз балаларының я беренче чәчен, я күлмәк ыштаннарын, я барлык балаларының да төсе итеп чаршаулы бишекләрне саклый. Күңелем яктырып, бала чакка әнием каршына чаба. Әнкәй белән бергә кичергән бик бәхетле гомер сәхифәләрем хәтеремдә яңара. Сеңлем яңа туган чак иде. Тирә-күрше туган тумачалар берсеннән-берсе тәмләре итеп пешерелгән бәби кыймакларын күтәреп, әнкәемнең хәлен белергә агылды. Өстәл өсте шкаф ризык белән тулды. Килешүләр әнигә дә, нәнигә дә саулык, бәхет теләде. Бәби кыймагы дигәннән ул мәктәпкә алып барып малайларны сыйларга да җиткән иде. Өебез мәктәптән ерак булмаганлыктан, мин әле озын тәнәфестә кайтып, тамак ялгап килергә дә өлгерә торган идем. Бу юлы да кыңгырау шылтырауга атылып бәрелеп игә чаптым. Әнкәй мин кайтасын сизептер инде тәлинкәгә катык салган. Тәмле кабартмалар әзерләп куйган. Үзе бераз гына ял итәргә утырган. Бала йоклаган арада гына. Бишеккә тагылган бауны сул аягына эләктергән. Сеңелкәемне салмак кына селкетеп йоклата. Тик тормас кулларының берсе генҗәләнең үзәгеннән үтә күренмәле сүз тарта. Икенчесе итәк өстендә ырчык бәйтә. Үзе моңлы, сагышлы җыр кили. Әнкәй сирәк җырлагангамы, тамагымны туйдырсам да, тиз генә урынымнан кузгалып китә алмадым. Үземдә шушы моңга бирелеп, тыныч кына
шаршаулы бишекнең тирбәлүен күзәтеп утырам. Сүзсез генә көйләнгән моң көчәя барып, авазларга, җөмләләргә килеп кушыла. Сагынышып кайтырлар шушы сабакайларда. Бу мәлдә мин әлеге сүзләрнең мәгънәсен аңлап укып бетермәсәм дә, үзәк изгеч моңнарның әнимнең уч төбендә бөтерелгән орчыктагы җеп сыман йөрәгемә урала баруын тойдым. Әмма еллар үткәчтә, әнә шул моңнарның йомгак йөрәгемнән кире сүтелеп еракка, хәтер түремә, газиз кешемә барып тоташачагын белми идем әле. Олы бер куаныч белән бишекне өйнең алгы ягына, соңнан без аңа тагын бер бүлмә өстәп төзегән идек, алып кердем. Элекке урынына жайлап кына элдем дә, шаршау итәкләрен рәтләдем. Минем арттан бала-чагалар да йөгерешеп килеп җитте. Бу юлы сорау биреп тормадылар. Олысы аны таган итеп атына да башлады. Кешесе дә аяк очларына басып бишеккә үрелде. Шунда очраклы рәвештә генә күзем чулан ягына караган тәрәзәгә төште. Анда безнең һәрбер хәрәкәтне ихлас күңелдән күзәтеп торган сеңлем сулыгып-сулыгып елый иде. Шаршаулы иске бишек шәһәрдән ялга кайткан сеңлемнең күңеленә дә нык тәэсир иткән икән. Әнкәйнең үз-үзенә юаныч өчен генә җырлаган моңлы җыры күңелдә кабат яңгырады. Сагынышып кайтырлар шушы сабакайларда. Туган йортның кайын матчасында бишек чые тора әле дә. Әткәй каккынаны заманында бишекләргә дип бәбигә. Изгә яткар сабый чакларымның тик биразын гына сөйләле. Бишек тибрәткәндә әнкәемнең җырлаганын миңа киләле. Әнкәй күпме йокысыз төннәрен уздыргандыр бишек янында. Ничә тапкыр бала елаганда уянгандыр тумас таңында. Кешем җитсә ран салыр идем. Җир йөзендә һәрбер балага һәрбер эшең һәйкәл булсын иде, бишегең тибрәткән анаңа. Күкләрдән эзләп, йолдыздан таптым. Шуңа күрә йөзләрең ак, йөзләрең якты. Коендырдым ай нурында, төннәр буена. Ай нурлары кереп тулган синең куйныңа. Таңнарда агып китте сагышларың сары салларда. Шәйге кояш битләреңә ал нурын якты. Шуңа күрә йөзең якты, телләрең татлы. Йокла балам, уйнап арыган соң утлар сүнде, вакыт соң инде. Офык аръягында кояш йоклый, син дә күзләреңне йом инде. Күзгә төшкән татлы йокы кебек, күл өстенә төшкән ак томан, сине тыныч йокласын дип кенә тау артына китеп җил тынган. Балыклар төш күрә агыйделдә, тирән суда тынган агыштан. Сине ял итсен дип тынып калган көндез яңгыраган тавышлар. Син уйнаган уенчы гармон да тавыш бирми. Вакыт соң инде,
гармон телләрендә моңнар тынган. Син дә күзләреңне йом инде. Kızım kızım, kızım aşım, yılap köyün suzum aşım. Yum gözüne şak bördüm, yıkılap kaldın uzganışım. Yakkanın bir şıkkına, burnun dişikkına, yıldır düğmeyi gözün. Yıkıladın işikkına, Ali ben. Yakkanın bir şıkkına, burnun dişikkına, yıldır düğmeyi gözün. Yıkıladın işikkına, Ali ben. Kızım kızım, yum gözün, yıldızdan yaktı yüzün. Yıldız görmey tursun ali, günleştirirsin özün. Yakkanın bir şıkkına, burnun dişikkına, yıldır düğmeyi gözün. Yıkıladın işikkına, Ali ben. Yakkanın bir şıkkına, burnun dişikkına, yıldır düğmeyi gözün. Yıkıladın işikkına, Ali ben. Yakkanın bir şıkkına, burnun dişikkına, yıldır düğmeyi gözün. Yıkıladın işikkına, Ali ben. Yakkanın bir şıkkına, burnun dişikkına, yıldır düğmeyi gözün. Yıkıladın işikkına, Ali ben. Yıkıladın işikkına, Ali ben. Ali ben. Ali Матчаларга илгән бишек, әлли-бәлли, әлли-бәлли. Сабый җанга ни кирәген син кайлардан сиздең әле? Әлли-бәлли, газиз бишек. Авылымдагы ерак кичтән синең һәрбер тибрәлешең әйтерсең лә миңа күчкән. Ага алар миндә бүген, тамырларда тибеп-тибеп, толпынасың күкрәктәге арамас бер йөрәк кебек. Ишкан кыштай тирбәләм мин, син
гомерләр агышында. Еллар аша киең сарқый һәм кушыла тавышыма. Юатырга җырың әзер, булса җанның җирсә үмәле, әлли бәлли, син кайлардан сизәсеңдер минем хәлне. Yo'qla bebeğim kishkenem, ko'zin nurumla bergenem. Sen biti bizga, suyunish ko'kdan tushgan. Qo'lima olib suyam, yilmay yovag'ini ko'ram. Sina quyosh bularman, bir qayshan qizimsin men. Atiyeng ayta o'z qizim, meni da aytam o'z qizim. Benim yana jırım, Züleyxam tan yıldızım. Kuluma alıp süyen, yılmay havağını kurem. Min sina quyosh bularman, bir qayshan qizimsin men. Korku almasın, gözünden yaş dammasın. Tünlerinde lişeğini ferişteler saklasın. Kuluma alıp süyen, yılmay yavağını kurem. Min sina quyosh bularman, bir qayshan qizimsin men. Nani qizim Züleyxa, sina ting yo'q hech qayda. Seni bo'lak etgan ishim, rahmat yog'sin Xudoyga. Nani qizim Züleyxa, sina ting yo'q hech qayda. Бакчадагы шымырт агашы бутагына эленгән бишек әкрен генә искән җилгә сизелер-сизелмәс кенә тибрәлә. Шивенчерки мазаламасын өчен шелтәр ябылган бишектә сабый бала изрәп йоклый. Йокысында төш күреп, иреннәрен кымшайтып, кашларын сикерткәләп ала да, капыл ирәеп елмаеп җибәрә. Бір-ике толпынып ала да, теге сулап йокысын дәвам итә. Менә сабый күзләрен ачты. Шул килеш бишек бауына эленгән уенчыкларына карап әзме күпме ятканнан соң шыңшып елый башлады. Шул арада йөгереп килеп җиткән кыз бала бишекне тибрәтә башлагач та, бала елаудан туктады. Ләкин үзен бишектән алучы, имезергә җыенучы булмаганын аңлап булса кирәк, тагы да кычкырыбрак еларга тотынды. Әнәй, елый. Еласа хәзер алам. Тирбәтә тор.
Кыз бала бишекне тирбәтергә тотына. Сабый әз генә тынып тора да, тагы да елый башлый. Аның тавышы торган саен көчлерәк, таләпчәнрәк була бара. Әней, туктамый. Хәзер алам. Кулымны гына юам да. Кыз баланың йөзенә борчылу чыккан. Сабыйны тынычландыра алмаганына, әнисенең узаклауына да ачулангандай, бишекне еш-еш кына тартып тибрәтә башлый. Аның сайын сабый ярсып елавын дәвам итә. Елатып беткәннәр бит бәләкәшемне, ашыгып киткән бит ул. Алмыйлармы берсе дә? Әнисенең кулына күчкәч тә сабый мыш-мыш килеп елавын дәвам итә. Ана кеше нәнен яратып иркәләп сөйләнә-сөйләнә имезергә тотына. Бала җәлпәт танавын әнисенең түшенә төртеп, тырышып тамак туйдыра. Аның аяклары бер генә дә тик тормый, әледән-әле тыпырчына. Кулларын селти, буты да күлмәк изүен тотып ала. Ә күзләре капыл зур ачылып китә. Имүннән туктап, тирә-якны бер байкап алгач, тагы йымыла. Әнисе имеп туйган баланың чүпрәкләрен алаштырып, бишектәге мендәрләрен рәтли дә тагы йокларга сала. Бишекне тирбәтеп, әкрен генә көйли башлый. Бишек җырын шул кадәр бирелеп җырлый әнисе. Әйтерсең лә ул үзенең сабый чагын, әнисенең бишек җырын тыңлап, йоклап киткәнен күз алдына китерә. Кыз бала тубыкланып утырган килеш бер кулы белән бишеккә тотынганда, әнисе ыңгайына тирбәтә. Ә үзе күзләрен тутырып әнисенә караганда, йотлыгып җыр тыңлый. Ул әле сүзләрен дә төшенеп җитми. Ләкин тылсымлы көчкә ия булгандай, сихерләнеп тыңлый. Уянса, тирбәтерсең кызым. Әнисе торып алъяпкычын рәтли эшенә китте. Кыз бала да үзен шәкиләп, бишек тирбәтеп калды. Яхшырак тыңласаң, көйләвеннән баягы бишек җырын төсмерләп булар иде. Кыз бала үсеп җитәр. Үзе дә әни булыр. Һәм ана сөте белән күгеленә кергән гомере буена әнисенең иң изге истәлек итеп саклар. Үзенең балаларына да җырлар. Күлә-күлә көн уздыргач, йокыга талды кояш. Зәңгәр күктә ай калыкты, яктыртыйм диеп бераз. Ай нурлары бар галәмгә җем-җем йолдызлар сипте. Улларым инде сезгә дә йокларга вакыт җитте. Өлкән улым, син уңтулым, укып күзең аргандыр. Көне буе йөри, аякларың талгандыр. Бәләкәшем сайрар кошым, синдә йоклайым күзең. Ишегеңә яткырыйм да, килеп тирбәтим үзең. Бәләкәшем булыр да, бәләкәшем булыр да. Матур төшләр күрә
Yıklasız nurlarım Бәхетле булып үсегез минем газиз уларым Әлли-бәлли-бәу Бәләкәшем булырды Әлли-бәлли-бәу Бәләкәшем булырды Әлли-бәлли-бәу Бәләкәшем булырды Әлли-бәлли-бәу Бәләкәшем булырды Каткан күңелне эретер, бар газаплардан терелтер мең шифалы анам җыры. Анам җыры, бишек җыры дип язган Зөлфәт Хаким. Балалы үй иң матур үй. Балалы үй нурлы үй. Бишек җыры иң матур җыр, җанга газиз моңлы ки. Бишек җыры ел буена тынмасын өегездә. Сабый тавышы яңгырап торса, нур сүнмәс күзегездә. Гомер буе сезгә сөеп һәм сокланып карасын үз балагыз, оныгыгыз баласы. Туйлар үткәч җырлар өчен бишек җырлары кирәк. Җырлагыз бишек җырларын, матур теләкләр теләп. Үземнең казам син, күземнең нуры син. Үземнең казам син, күземнең нуры син. Яз кояшым таң йолдызым, син чәчәкләргә тиң. Яз кояшым таң йолдызым, син чәчәкләргә тиң. Минем кызым, тәүге җырым. Яз кояшым таң йолдызым, син чәчәкләргә тиң. Син еласаң балам, кошлар тынып кала. Син еласаң балам, кошлар тынып кала. Чишмә челтерәп ага, сиңа җыр чыгара. Чишмә челтерәп ага, сиңа җыр чыгара. Минем кызым, минем моңым, чишмә челтерәп ага, сиңа җыр чыгара. Кашың кыйгач кара, күзең йомылып бара. Кашың кыйгач кара, күзең йомылып бара. Матур төшләр күрә-күрә, йокла газиз балам. Матур төшләр күрә-күрә, йокла газиз балам. Минем кызым, минем җырым. Матур төшләр күрә-күрә, йокла газиз балам. Матур төшләр күрә-күрә, йокла газиз балам. Йокла газиз балам, йокла газиз балам.
Хөрмәтле радио тыңлаучы якын дусларыбыз, әле сез «Мең шифалы бишек җыры» исемле әдәби музыкаль композиция тыңладыгыз. Материаллар Мидхәт Садыйков, Игебаев нәсерләреннән, Нәҗибә Әминова, Менәвис Низами, Әфхан Гыйзатов, Харрас Әюпов, Салиса Гәрәева шигырьләре һәм дә «Дөньяда сүзем калыр» китапларыннан алындылар. Инде музыкаль яктан Гөлнара Тимерҗанова башкаруындагы Айдар Галимов, Резида Шәрәфиева, Зөлфия һәм Җәвид Шакировлар һәм дә Алсу Хисамиева башкаруындагы бишек җырлары бизәде.